Исәнмесез, эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре, студияда Резида Шамсуллина. Бүгенге программада 3 полк сугышчыларына 23 мотоцикл, дарулар, озык-төлек, шәмнәр һәм башка бик күп әйберләр узатылды. Гуманитар ярдәмне бөтен Әлмәт районы хәрбиләр ихтыяҗы буенча җыйды. Ел башыннан бирле Әлмәт районында скарлатинаның 11 очрагы ачыкланган. Балалар бакчаларының берсендә бер төркем карантинда. Бу авыру нәрсә белән куркыныч, аны вакытында ничек танырга һәм нишләргә? 1 марттан хуҗаларга йорт хайваннарын күмү тыела. Хәзер ветеринария хезмәтләре утилләштерү белән шөгыльләнергә тиеш, чөнки калдыклар биологик төргә тиңләштерелгән. Зәңгәр яулык бу хәзер фронтта булганнарга тугрылык символы булып тора. Андыйны Кәләй авылы волонтерлары муеннарына бәйләп йөртәләр. Кәләем төркеме махсус хәрби операция башланганнан бирле сугышчыларыбызга 7 партия гуманитар ярдәм җибәрде. Бу окоп шәмнәре, маскировка шелтәләре, үлән шәйләре һәм башкалар. Начинайте. Бу маскировка шелтәре шушы көннәрдә фронтка китәчәк гуманитар ярдәмнең яңа партиясында 14нче булачак. Кәләем волонтерлар төркеме эшләгән 3 ел дәверендә Кәләй авылыннан шундый 7 партия узатылган. Было отправлено более 600 свечей. Төрле күләмдәге 600-дән артык шәм, 30-га якын маскировка шелтәре, бик күп оек башлар җибәрелде. Оек башларны бөтен авыл бәйләде. Күп гуманитар ярдәм җибәрелде. Төрле конфетлар, шәйләр, җылы эчке киемнәр һәм башкалар. Булар барысы да Әлмәт шәһәре штабларына узатылды. Гуманитар ярдәмне авылдан шәһәр складларына китерү белән Гөлинә Андреева шөгыльләнә. Фронтка ул махсус операция башланганнан бирле ярдәм итә. Я настолько глобально все это поняла изнутри. Безнең егетләргә ярдәм итәргә кирәклеген мин шул кадәр глобаль рәвештә аңладым. Сораулар килә, еш килә һәм без мөмкин булганча сугышчыларыбызның гозурларын тормышка ашырырга тырышабыз. Бу безнең мактау тактасы, монда якташларыбыз, геройларыбыз, бу безнең мобилизацияләнгән егетләр. Барысы да яшьләр, барысының да гаиләләре, балалары бар. Алар арасында 2024 елның майында киткән ирем дә бар. Авылның волонтерлар төркеменә мәктәп укучылары, хәтта мәктәпкәчә яшьтәгеләр дә җәлеп ителгән. Аларның бурычы окоп шәмнәре ясау һәм үлән шәйләрен төрү. Здесь у нас ученики Калякинской средней школы. Монда Кәләй урта мәктәбе укучылары шәмнәр әзерлиләр. Башта алар фитиль ясыйлар, аннары эретелгән парафин салалар. Аларга мондый ярдәмнәре өчен рәхмәт, халкыбызга, пенсионерларыбызга һәм волонтерларыбызга зур рәхмәтемне җиткерәсем килә. Алар безнең махсус хәрби операциядагы егетләргә ярдәм итәләр. Хәзер штабта 20-гә якын волонтер эшли. Алар бер эштән дә курыкмыйлар. Монда халык җырлары да еш яңгырый. Капалардан чыктымла, айрылдым. Жылашмагыз туганнар, жылашмагыз. Шулай ук кичә 20 март көнне 3 полк сугышчыларына 23 мотоцикл, дарулар, озык-төлек, шәмнәр һәм башка бик күп әйберләр узатылды. Гуманитар ярдәмне бөтен Әлмәт районы хәрбиләр ихтыяҗы буенча җыйды. Гуманитарная помощь от жителей города. Шәһәр халкыннан һәм оешмалардан гуманитар ярдәм бүгенге көндә 10 тоннага якын йөк. Госпитальгә медицина кирәк-яраклары, озык-төлек, мишләр, элемтә чаралары, эш кораллары, машина көпчәкләре, шулай ук 23 мотоцикл илтәбез. Буларны барысында Әлмәт волонтерлык штаблары җыя. Бу 42нче гуманитар конвой. Йөкне машинага төяр өчен шактый вакыт китә, чөнки күләме зур һәм ул бер юлы 3 полк өчен җыелган. Тавыш терапиясе, арт-терапия, ышаныч даирәсе. Булар барысы да нур психологик ярдәм үзәге белгечләре куллана торган методикалар. Психологларның чираттагы кунаклары 7нче мәктәпнең 10нчы сыйныф укучылары.
Өлкән сыйныф укучылары гадәти булмаган уен коралларында уйнап карыйлар. Яшь үсмерләр кулында Тибет кәсәләре, алар тынычланырга ярдәм итүдән тыш, үзеңне яхшырак белергә дә ярдәм итәләр. Если кому-то было некомфортно, Әгәр кемдер уңайсызлык хисе кичергән икән, кайда уңайсыз булуына игътибар итегез. Димәк, тәннең бу өлеше яки бу хис игътибар таләп итә. Музыка терапиясы мастер-классның бер өлешенә әверелде. Укучылар бер-берсенә янып торган шәм тапшырдылар. Матур сүзләр әйттеләр һәм теләкләр теләделәр. Света, мне очень нравится с тобой дружить. Я рада, что с тобой познакомилась. Желаю тебе успехов. Үзәк психологлары мондый дәресләргә балалар һәм яшь үсмерләр аеруча мохтаҗ дип уйлыйлар. Хәзерге тормыш ритмы аларга мәктәптән тыш аралашу өчен җитәрлек вакыт калдырмый. Эти тренинги на самом деле очень важны. Бу тренинглар бик мөһим, класс бер-берсен яхшырак белә. Балалар дус булырга мәктәптән тыш ирекле шартларда ничек аралашырга икәнен аңларга өйрәнәләр. Мастер-класслар укучыларның кәефен күтәрде, аралашу чәй өстәле артында дәвам итте. Ел башыннан бирле Әлмәт районында скарлатинаның 11 очрагы ачыкланган. Мондый мәгълүматларны санэпидстанция биргән. Балалар бакчаларының берсендәге төркем карантинда. Бу авыру нәрсәсе белән куркыныч, аны вакытында ничек танып белергә һәм нишләргә безнең киләсе сюжетта. Язгы чорда иммунитет сизелерлек төшә, төрле вируслы инфекцияларны эләктерү куркынычы арта. Әйтик, Әлмәттә кызылча белән авыру очраклары теркәлгән инде. В основном болеют дети от 3 до 8 лет. Нигездә 3 яшьтән 8 яшькә кадәрге балалар авырый. Тән температурасы күтәрелүеннән, хәлсезлектән башлана. Һәм икенче көнгә күкрәктә, муенда вак тимгелләр барлыкка килә. Һәм алар әкренләп тәннең аскы өлешенә төшәләр. Кызылча һава тамчы юлы белән яки көн күреш әйберләре аша тапшырыла. Инфекцияны дәвалау стационарда амбулатор рәвештә дә уза. Барысы да авыруның дәрәҗәсенә бәйле. Авыру өздөгүләргә китерергә мөмкин, атиттан алып артритка кадәр. Шуңа күрә табиб кисәтә, үз үзегезне дәвалау белән шөгыльләнмәгез. Если вы у ребенка своего заметили, что Әгәр дә сез балагызның тән температурасы күтәрелүен һәм икенче көнне вак тимгелләр барлыкка килүен күрсәгез һәм кызылча өчен хас борын авыз эчпочмагы агарып торса, үзегез дәвалау белән шөгыльләнмәгез. Әлбәттә, баланы балалар табибына күрсәтергә кирәк. Табибларның киңәшләрен игътибарсыз калдырмагыз. Санэпидстанция мәгълүматлары буенча, Әлмәт районында ел башыннан бирле 11 бала кызылча белән авырган. Долазия елгасында су дәрәҗәсе кими, 7 вакытлы гидрологик пост тәүлек буена язгы ташу торышына мониторинг алып бара. Мәгълүмат гадәттән тыш хәлләр министрлыгына китә. Хәзер районда вәзгыять тотрыклы, ул оператив хезмәтләр контролендә. Елганың үзәненнән чыгу куркынычы юк дип хәбәр итә район хакимияте. Әлмәт юллары зур йөк машиналары өчен ябылачак. 1 апрельдән 30 апрельгә кадәр шәһәрдә күчәргә төшкән авырлык 6 тоннадан артык китсә, йөк автомобильләренә хәрәкәт итү шикләнәчәк. Шикләүләр ел сайын асфальт киптерү өчен кертелә. Бу чара ярдәмендә юллар әзрәк туза. Пассажир автобусларына тыю кагылмый. Шулай ук гадәттән тыш хәлләрне булдырмау өчен кирәкле продуктлар һәм йөк ташучыларга ягулык, юл хезмәтләре, чүп ташучы машиналарга, дәүләт органнары автомобильләренә йөрергә рөхсәт ителәчәк. Әлмәт районы авылларында ел ахырына кадәр 300дән артык урам яктырткычлары урнаштырылачак. Шулай ук 8 километрдан артык үзйөрешле изоляцияләнгән чыбык сузылачак. Программага 13 авыл кергән. Яңа яктырткычлар электр энергиясын азрак кулланачак. Бу электр челтәренә йөкләнешне киметә. 1 марттан хуҗаларга йорт хайваннарын күмү тыела. Хәзер ветеринария хезмәтләре утирләштерү белән шөгыльләнергә тиеш. Чөнки калдыклар биологик төргә тиңләштерелгән. Мондый карталар Әлмәт районындагы 36 биотермик чокырның һәр кайсында да бар. Хәзер шулар ярдәмендә генә үлгән йорт хайваннарын күмәргә була. Расланган кагыйдәләр нигезендә биологик калдыкларны җиргә күмү, аларны җитештерү һәм куллану калдыкларын урнаштыру объектларына чыгару, көнкүреш чүп контейнерларына, урманнарга, чокырларга, су объектларына ташлау тыела. Хокук бузган өчен 40 мең сумнан 500 мең сумга кадәр штраф яки эшчәнлекне 90 тәүлеккә кадәр административ туктатып тору яный. При гибели, вот непосредственно вопрос задавали насчет собак, хранения.
Этләрне үлгәч күмү турында сорау биргәннәр иде. Мондый закон юк һәм аерым бүлеп бирелгән урында юк. Алар биотермик чокырга гына утирләштерелергә тиеш. Урман кырыенда яки кайдадыр кырларда күмү катгый тыела. Ул менә шушы буйрыкны бузу булып тора. Хуҗаларга үзйорт хайваннарын үзләренә күмү тыела, аларны ветеринарларга күрсәтергә тиешләр. Белгечләр кирәкле анализлар ясаячаклар. Әгәр юктыру куркынычы булмаса, үзләре утилләштерәләр. Халак булган йортсыз хайваннар шулай ук ветеринария хезмәтләре контролендә. Йорт хайваннары асраучылар җаваплылык турында да онытмаска тиешләр. Вакытында прививка ясатырга, ветеринария табибына күрсәтергә, шулай ук чиплаштыру процедурасын үткәрергә. Биологик калдыкларны җыю, утилләштерү һәм юкка чыгару буенча ветеринария кагыйдәләре буйрыгы 6 ел гамәлдә булачак. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.